Ел озағы демәк нәтижелер ясар вақыт. Барлық өлкәләрдә дә башкарылган эшләргә нәтиҗә ясап, киләчәккә максатлар куярчак. Агымдагы елның соңгы атнасында гадәттәгечә республика парламентында быел башкарган эшләренә нәтиҗә ясады. Бу турыда тулырак парламент хәбәрләрендә Алия Галиуллина таныштырыр. Парламентарийлар Дәүләт Советының көзге сессиясын төгәлләде. Финал утырышының төп закон проекты республика конституциясына үзгәрешләр кертү. Аның нигезендә Татарстанның югары вазифаи затының яңа исеме Татарстан Республикасы башлыгы Рәис раслана. Закон проекты өчен депутатларның эштән берилеше тавыш бирде инде. Муниципалитетлар республика үсешенә зур өлеш кертә, яңа проблемаларны чишәргә ярдәм итә. Бу хакта муниципаль берәмлекләр советының 17-нче съездында Рөстәм Миңнеханов белдерде. Районнар, авыл җирлекләре башлыклары, җирле советлар депутатлары аларның эшчәнлекләре турында хисап тыңлады. Бу фикер алышуны озак көттеләр һәм дискуссиягә әзер тордылар. Дәүләт Советы Президиумы республика конституциясын үзгәртү буенча карар проектын депутатлар карауына кертте. Документ бер тавыштан профильле комитет тарафына хупланды. Сүз төбәк җитәкчесенең атамасы турында бара. Парламентарийлар үз позицияларын дәлилләде, республиканың хәзерге һәм тарихи үзенчәлекләре турында сөйләделәр. Фикер алышулардан соң сүзне Рөстәм Миңнеханов алды. Президент барысына да намуслы фикерләре һәм ярдәм сүзләре өчен рәхмәт белдерде. Әмма шул ук вакытта карар җиңелләрдән булмаса да кабул ителергә тиешлеген билгеләп үтте. Если бы мы вот так равнодушно отнеслись, это было бы это очень плохо. То, что вы эмоционально, то, что вы переживаете, доносите позывы, которые идут от ваших избирателей, это нормально. Но вы должны понимать следующее. Сегодня мы во всех проектах федеральных участвуем. У нас сложились прекрасные отношения с руководством страны, с правительством. Наши коллеги правительства России работают. И, конечно же, это дорого стоит. Татарстан сегодня один из благополучных территорий. Минтимер Шаймиев әйтеп үткәнчә, Татарстан 5 елга якын республиканың югары вазифаи затының исемен мөстәкыйль рәвештә билгеләү хокукын яклаган. Әмма бүген вазгыять башка карарлар таләп итә. Во главе это сегодня сплоченность и единство в целом Российской Федерации. То, что я ознакомился, я думаю, это для данной ситуации это приемлемо. Спасибо, Минтимер Шаймиев. Мәгариф һәм фән министрлыгында онлайн режимда ата-аналарның республика советы утырышы узды. Анда профильле министрлыклар һәм ведомстволар, мәгариф идарәсе органнары вәкилләре, сыйныф җитәкчеләре һәм ата-аналар җәмәгатьчелеге вәкилләре яшь буынны тәрбияләүдә гаилә кыйммәтләренең ролен күтәрү мәсьәләләре буенча фикер алышты. Утырышта Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Мәктәпнең төп бурычы балаларга тәрбия бирү һәм укыту, чөнки тәрбияне укудан айырырга мөмкин түгел дип билгеләп үтте мәгариф һәм фән министры Илсур Хәдиуллин. Профильле министрлык башлыгы ассызыклаганча, мәктәп һәм ата-аналар арасында диалог төзү бик мөһим. Нәкъ менә шул максаттан 2020 елда мәгариф һәм фән министрлыгы каршында ата-аналарның республика советы төзелде. Фәрит Мөхәммәтшин, Россия галиме, Россия фәннәр академиясе академигы Валерий Чарушинга органик химия өлкәсендә зур өлеш керткәне өчен Владимир Марковников исемендәге халыкара премиясын тапшырды. Бүләкләү тантанасы Татарстан фәннәр академиясында узды. Үз чыгышында Фәрит Мөхәммәтшин күренекле галимнәр, танылган Казан фәнни мәктәпләре вәкилләре истәлеген мәңгеләштерү зарурлыгын билгеләп үтте. Алар арасында танылган рус химигы Владимир Марковников та бар. Ул тантананың төп кунагына Владимир Марковников исемендәге халыкара премиясы лауреаты Валерий Чарушинга 60-тан артык патент булдыру, дару, вируска каршы һәм шишкә каршы препаратлар алу технологияларын булдыруда саллы катнашу өчен рәхмәт белдерде. По достоинству оцененный труд этого выдающегося ученого еще и удостоенного этой нашей награды. Неудивительно, что сегодня в Татарстане, что эта награда и этот человек получает эту награду, поскольку Татарстан имеет мощную научную школу, многовекторную экономику, высокий промышленный потенциал.
Сәүдә сәнәгать палатасында ел инженері 3-ші республика конкурсында җиңүчеләрне бүләкләделәр. Машина төзелеше, радиоэлектроника, нефть һәм газ сәнәгате, транспорт, агропром һәм халык хуҗалыгының башка тармакларының иң яхшы инженерлары дипломнар һәм сертификатлар алды. Җиңүчеләрне котлап Фәрит Мөхәммәтшин мондый кадрларга ихтыяҗ зур булуына игътибар итте. Республика һәм Россия икътисады үсеше өчен күп еллар дәвамында югары квалификациялы инженерлар әзерли торган уку йортларына рәхмәт белдерде. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.